Республика мәктәпләрендә туклану сыйфатын тикшерү эше дәвам итә. Белем учакларында балаларны кабул ителгән норма буенча ашатырга тиешләр. Төп шарт ризыкның кайнар һәм туклыклы булуы. Әйтик, Буа районының 2 номерлы лицейында бу кагыйдәләр үтәләме? Балалар ризыктан канәгатьме? Хәбәрчебез шуларны белеште. Тавык ите белән бәрәңге, кәбестә салаты һәм какао. 2 лицейда белем алучыларның гадәти төшке ашы. Бүген балаларының ничек туклануын карарга Лилия Хисамиева килгән. Биредә аның 2 кызы укый. Алар менюга зарланмаса да, кайбер ризыкларны бик энеп бетермиләр икән. Было, конечно, интересно посмотреть все это своими глазами. Балаларыбызның ничек туклануын карау, менюда нинди ризыклар булуын карарга килдем. Хатын-кызларны мәктәп укучылары белән бер өстәл артына утырттылар. Укучылар һәм ата-аналарның төшке ашы бер нәрсәсе белән дә аерылмый. Шул ук салат, 2 аш һәм эчемлек. Бу ризыкларны мәктәп шеф-повары Алсу Хәсәнова әзерләгән. Лицейны продуктлар белән районның башка мәктәпләрен кебек үк АБК Payment оешмасы тәэмин итә. Безнең менюлар алышып тора, осенний меню, зимний меню. Вот зимний менюга истәделәр баркак. Бар инде балаларның төрлесе карап торасың. Шушы сосисканы да ашамыйлар. Шул түгән бәрәңгене дә ашамаучылар бар. Дегустация тәмамлангач, ата-аналар беркетмә тутырдылар. Документта мәктәп ашханасы турында бәяләмә, теләкләр калдырдылар. Безнең теләк бераз өстәргә камыр ризыкларын. Балалар тоже бик яратып ашыйлар аларны. Бүгенге азык бик тәмле булды. Бәрәңгеләре пешкән, итләре бик тәмле. 2 лицейда ата-аналар контроле бу елның 1 сентябреннән кертелгән. Хәзерге вакытта биредә 750-гә якын бала укый. Бу Буа районында иң зур мәктәп. Biz 1 сентябрьдә ата-аналар җыелышы вакытында сөйләштек. Алар инде пәнҗешәмбе һәм шимбә көнне безгә киләләр, барыйлар. Бергә балалар белән шунда ашыйлар, үзләренең киңәшләрен, үзләренең инде фикерләрен әйтәләр. Без ул фикерләрне, ата-ана фикерләрен бергә безнең үзебезне пешерүчеләр белән администрацияләр бергә сөйләшеп, инде имзалыйбыз. Һәрбер ата-ана мәктәптә баланың нәрсә белән туклануын белә һәм бәя бирә ала. Аларның ашханәгә килү графигын сыйныф җитәкчеләре төзи. Тыгыз элемтә эшне активрак контрольдә тотарга ярдәм итәчәк. Алсу Сәмигуллина, Айрат Насруллов, Татарстан яңалыклары.